Аллага шөкер, менә шушы рәвештә үткәрә торган Изге Болгар шөкер җыенының унынчысы, әлхәмдүлилләһ, дистә булды. Ләкин иманда, исламда яшәвебезгә, Аллага шөкер, 1430 ел. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең Изге Болгарга өч сәхабәсен күндергән вакытлардан саный торган булсак. Бу заманнар һәм менә Коръән Кәримебездә Аллаһ Раббул Иззә вә әмрухум шура бәйнәһум иман әһеленең һәрбер эше киңәш белә булыр дигән әмере бар. Шунарга иярүебез, шушы җыелышларыбыз да, шушы очрашуларыбыз да, киңәшләребез дә Коръән Кәримгә муафикъ һәм уртак бер фикергә килүебезгә сәбәп тә, ярдәм дә. Берничә мәсьәләләр куелган бу форумның алдында да. Укыту булсын, тарихи урыннарыбызны саклау булсын, милләтебезне, туган телебезне саклаулар булсын. Бөтенесе мөһим мәсьәләләр. Шуларның арасында иң соңыннан итеп куелса да, дин әһеле Көндәлек тормышта урыны халык арасында. Аны уртасына куйсаң да, әүвәленә куйсаң да, әһәмияте һичшиксез үзгәрми. Чөнки менә шушы мәсьәлә, милләт исламда бармы, юкмы? Камил хәзрәт аять кәримәне китерде. Вә җәгальнәкүм шугубән вә кабаилә вә тәгарафу Аллаһ Тәгалә мин сезне, без сезне бер ата, бер анадан, төрле милләт, төрле халыклар, кабиләләр иттереп яраттык дигәчтен монарда нинди шик булуы мөмкин? Тик Коръән Кәримгә карадык исә, милләт иттереп Аллаһ Тәгалә үзе яраткан. Күбәләкләрне дә, төрле үсемлекләрне дә, кошларны да саклау да бик мөһим, экология дип әйтә торган булсак, милләтне саклау ничек иттереп кирәксез мәсьәлә булсын ди. Әлбәттә, кирәкле. Гомеребез буена. Ләкин ул мәчеттә генә түгел, гаиләдә үк, ата-анадан ук башланырга тиешле. Мәктәпкә хәтлек үк булырга тиешле. Ләкин мәчеттәге вазыйфаны үтәлгән вакытта да, һичшиксез, бонарга да әһәмият бирелә, чөнки анда инде бәлагатькә җиткән, гаиләләр корыган кешеләр киләләр, шуларга вәгазь-нәсыйхәтләр, гыйлем җиткергән вакытында, әлбәттә, алар инде балаларны тәрбияләүчеләр, туган телне дә, милләтне дә, гореф-гадәтләребезне дә. Нигә? Ни өчен? Дәвам итер өчен, кыямәт көненә кадәр Аллаһның яраткан тәртибе бозылмас өчен, менә шуныңа күрә дә галимнәрнең дин әһеле дигән вакытта бөтенебез керәбез. Ләкин имамлар турында сүз. Никадәр йөзләгән генә түгел, меңләгән мәчетләр инде хәзер салынды. Ләкин һәрбер мәчет үзенең вазыйфасын үтиме? 150, 200 кеше сыя торган мәчетләр район үзәкләрендә җә авылларда биш кеше, ун кеше генә җомгада булганнары да әз түгел ич. Йозаклар асылынганнары да әз түгел ич. Шунарга күрә дә иң мөһиме менә шул мәхәлләләребездә, мәчетләребездә лаеклы булган имамларның да, җитәкчеләрнең дә булуы. Кайберәүләр уйдырма иттереп ясыйлар. Ислам динендә Аллаһ белән бәндә арасында посредник юк, уртак булучы беркем дә юк. Алай булган вакытта Аллаһ Тәгалә нигә пәйгамбәрләрне күндерде? Фирештәләрнең арасында иң дүртесе олылары. Аннан соң һәрбер бәндәгә Аллаһ Тәгалә ике инендә дә фирештә, гомер иткән вакытында да, һәр көнендә дә, алдында да, артында да Аллаһ Тәгалә фирештәләрне күндерә. Шулай булган вакытта Расул Әкрәм салләллаһу алейһи вә сәлләмнең исемен төшерәбез. Әл-голәмәү варасәтүл әнбия. Алимләр, имамлар, пәйгамбәрләрнең варисләре, аларның эшләрен дәвам итүчеләре. Ә урыны без эзләп утырасы да юк, тик шул урында тиешле иттереп вазыйфаны гына үтәү. Расул Әкрәм салләллаһу алейһи вә сәлләмнең минбәрендә, Расул Әкрәм салләллаһу алейһи вә сәлләмнең михрабында икәнлекне һәр имам белергә тиешле. Шуның буенча мәсьүлиятен дә аңларга, Алла каршында да, бәндәләр каршында да, милләт алдында да, дәүләт алдында да. Общество дип әйтәбез, җәмгыять дип әйтәбез, аның алдында да олы мәсьүлияте бар икәнлекне бер вакытта да онытырга тиешле түгел. Дөрес, дөньяда түр ул минбәр белән михраб кына түгел, мәҗлесләрдә дә имам килеп керүгә үк белә кайда урын икәнлеген, түрдә икәнлеген. Ләкин Аллаһ Раббул Айзза Коръән Кәримендә Яумә надгу куллә унасин би имамихим, бер көн җитәчәк кыямәт көне, ул көндә бөтен кешеләрне имамлары белән чакырырбыз, ди Аллаһ Раббул Айзза. Хәзрәтләр дә моны аңлата торган иде остазларыбыз. Ул вакытта үзенең мәхәлләсеннән, үзенең авылыннан, үзенең шәһәреннән җәннәткә керергә тиешле булганнарның бөтенесе кереп бетмичә, имам шунда җәннәтнең капкасы янында көтеп торачак. Бу җомгада иде, монарга никах укыган идем, боларга балаларына исем кушкан идем, дип, шуларны кертеп тора торган була. Расул Әкрәм салләллаһу алейһи вә сәлләмнең, Көллүкүм раин вә көллүкүм мәсьүлүн ан раиятиһи, һәркайсыгыз көтүче, үз көтүегездән җавап бирәчәксез дигән сүзенә дә бу һичшиксез муафикъ. Көтүче көтүнең башында чапмый, арттан карап бара торган була. Бездә күп мәсьәләләр кузгала. Динне модернизировать итергә кирәк, заманга яраклаштырырга кирәк. Ләкин безнең асылыбыз бар. Расул Әкрам саллаллаһу алейһи вә сәлләм тәрәктү фикум әмрайни лән тадиллу ма тәмәссәктүм биһима китабаллаһи вә суннәтә нәбииһи. Ике нәрсә калдырам, Аллаһның китабын, Коръән Кәримне теш тырнакларыгыз белән ябыштык исә, шайтан бервакытта да аздыра алмас, ди. Шул чыгырыннан чыкмасак, ул бөтен заманга муафикъ. Аллаһның биргән динен ничек иттереп үзгәртик, ди. Аңлауны үзгәртергә, үзебезнең аңыбызны, фикерләребезне заман гыйлемнәре белән чагыштырып, заманабызга, заманабызда яшәүче милләттәшләребезгә, халыкка дөрес иттереп җиткерергә тырышырга, асыл фик, асыл Аллаһның максаты ул аятьләреннән, пәйгамбәр аләйһиссәламнең сөйләгән сүзләреннән нәрсә икәнлеген җиткерүгә. Чөнки Аллаһ Раббул Айза фәкәйфә иза җи'нә мин кулли уммәтин бишаһидин вә җи'нә бикә галә һәүләи шәһидә. Ничек булыр, әгәр без һәрбер халыктан, һәрбер милләттән шаһитләрне, гуаһларны китерә торган булсак, сине дә үзеңнең өммәтеңә шаһит иттереп китерсәк, ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Шуны безнең үзебезнең милләтебез алдында гына түгел, без менә әле генә әйтелде, күп милләтле, төрле-төрле дин әһелләреннән тотылган бер дәүләттә яшибез, 200 гә якын дәүләт, төрле дин әһелләре, традиционный дибез. Нинди традиционный? Традиционный дигәнебез, бездә исламны шулай итеп аңлыйбыз, Коръән Кәрим буенча, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте буенча алып барган әһле сөннәти вәл җәмәгате юлы. Шуны без вәгазьләребезне сөйләгәндә дә, динебезне күрсәтү түгел, үзебез шуның белән яшәргә тиешле, ничек иттереп булырга һәм милләттәшләребезгә, ватандашларыбызга һәркайсысына җиткән вакытта бөтен йөрәгебез белән, ихласыбыз белән, тормышыбыз белән шул аятьләрне, шул хәдисләрне, шәригать хөкемнәрен урынына җиткерергә. Мәчетебезне чыннан да намаз урыны гына түгел, дуслык-мәхәббәтнең артуы, бөтенебезгә, бөтен тирәбезгә иман нуры җәелерлек иттереп алып барган вакытыбызда, һичшиксез бу мәсьүлиятебезне үтәгән булабыз. Чөнки иң беренче имамнарына карый башка милләтләр дә, башка дин әһелләре дә. Менә шушында без Расул Әкрам салләллаһу алейһи вә сәлләмнең өйрәткәнен, аның үтәгән вазыйфасын дәвам иткәннәрдән һичшиксез Аллаһ насыйп итсә булачакбыз.